بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Biz her barşabızda nindidir urunda, ide, ya bulmasa yurtta yaşayız. Her barşabızның da gaile bilen birge jıyılışıp, birge aşıy turgan, vaqt ütkere turgan, yıqlay turgan urunubuz var. Nigizimiz var. Менә шушы йорт нигез тизик булу, тыныч булу безнең өчен гаять мөһим. Мәсәлән, юлда барганда, эшкә яки кайтканда нәрсә генә күрмисең. Эштәге вакытта нәрсә генә күрмисең. Я булмаса кибеткә керәсең, анда нәрсә генә юк. Ләкин шушы бөтен бузыклык, бөтен начарлык та шунда калсын дип, мин үземнең тыныч иемә кайтам дип без ашыгып кайтабыз. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр әйтәләр бит. Бәхетле кеше шул диләр, кем ашыгып эшкә бара һәм кем ашыгып иенә кайта. Ягъни аның эшендә дә эшләү рәхәт, игә кайтуы да аңа күңелле. Ләкин менә шушы иебездә тынычлык булсын өчен, безнең хатыннар, балалар арасында тигезлек булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Инде мөхтәрәм кардәшләр, соңгы вакытта түгел, элек-электән инде соңгы вакытта ул бик тә ешайып китте. Хәзрәтләрне чакыртып Коръән укыталар. Мин сорыйм, гел сорыйм, мәҗлис башында сәбәбе нәрсәдә сезнең шушы мәҗлисегезнең ди. Алар әйтә, менә ди тынычлык кирәк. Иебездә нишләптер салкынлык, бәрәкәт юк. Иребез белән аралар бузылды, яки хатыныбыз белән аралар бузылып тора әле. Балалар тыңламый безне дип, хәзрәт бер Коръән әйтеп, азан әйтеп, укып алыгыз әле диләр. Кайбер кешеләргә берничә тапкыр рәттән барырга да туры килә. Мәсәлән, кайберселәре әйтик, бер тапкыр укыганнан соң бик рәхәт булган иде. Тагын укып алыгыз әле, тагын да җиңеләйеп китсен әле диләр. Менә бу мәсьәләне Коръән укып кына, азан әйтеп кенә хәл итеп булмый икән, мөхтәрәм кардәшләр. Өйдә яшәгән вакытта безгә кирәк әле үзебездән дә тырышлык куярга. Иң беренче чиратта, әгәр дә өйдә тынычлык булсын дисәк, без игътибар итәргә тиеш хәләл дигән төшенчәгә. Менә бу хәләл дигән төшенчә йортыбызның, мөнәсәбәтләребезнең бөтен җиренә дә кагыла. Иң беренче, шушы йортның фатирың ул синең нигезеңме, сиңа хәләл рәвештә килергә тиеш. Кеше алдаламаган. Бу фатирны син хәләл акчага сатып алгансың. Хәрәм акча кермәгән монда, урланган акча кермәгән. Кеше хакына кермәгәнсең, беркемне рәнҗетмәгәнсең. Чөнки әгәр шулай булса, бу фатирны кытылып кына тынычланып була. Мөхтәрәм кардәшләр, тагын шундый бер очрак, өйдәге малның хәләл булуы. Монда инде ризык та керә, моңа алынган өйдәге мебель, утыра торган, куллана торган бөтен әсбаплар да керә. Әгәр дә шушылар арасында бер хәрәме килеп керә икән, ул синең бөтен тормышыңны бозырга мөмкин. Әйткәнебезчә, ризыкның да хәләл булуы мөһим. Чөнки әгәр өй эчендә аракы эчелсә, дуңгыз ите ашалса, ул вакытта бу йортта бәрәкәт һәм тынычлык булмаячак. Шулай миңа шалтыратып берсе әйтә, хәзрәт ди, өйгә аракы керткәнче азан кертәсе иде ди. Бер килеп Коръән укып алыгыз әле, кунаклар чыганчы ди. Мин әйтәм, аның аракысын кертергә мәҗбүриме соң? Сез диннән килгән кебек булып чыкмыймысың? Азан әйттегез, бисмилла белән күчендегез, Коръәннәр укылган, ә хәзер нәрсә эшләсәң дә була бу йортта. Аракы эч, бие, җырла, зина кыл, гайбәт сөйлә, инде бу йортка бер нәрсә дә зыян китерми дип, шулай дип уйлыйсызмы? Әйе, кеше шулай дип уйлый. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә хәрәм ризыгы кергән, хәрәм малы кергән икән, азан әйтүнең, Коръән әйтүнең инде бер файдасы да калмый.
Мөхтәрәм кардәшләр, хәләллек кирәк мөнәсәбәтләрдә дә. Берсендә мине чакырдылар шулай ук укырга бер фатирга. Иң беренче минем соравым, анда яшьләр тора, никахыгыз бармы? Алар әйтә, юк, никах юк, әле күптән түгел генә тора башладык, менә шушы фатирыбызны алдык диләр. Монда инде Коръәннең һәм азанның шулай ук файдасы булмый. Чөнки аларның мөнәсәбәтләре харам. Алар зина кылалар. Бу очракта син күп генә Коръән укысаң да, бу йортка фәрештәләр кирмиләр. Бу йортта тынычлык булмый. Мөхтәрәм кардәшләр, әйткәнебезчә, йортта яшәгән вакытта инде бөтен әйбер хәләл. Бөтен әйбер никах укылган, чиста, әйбәт, дөрес башланган тормыш. Тыныч булсын өчен мөнәсәбәтләрнең дөрес булуы кирәк. Ягъни, өйдә хуҗа булырга тиеш ир. Аның сүзе тыңланырга тиеш. Хатын-кыз үзенең урынын белергә тиеш. Аларның мөнәсәбәтләре шәригать кушканча, дин кушканча булырга тиеш. Бер-берсенә әлбәттә инде хыянат итәргә ярамый. Менә шулай иткән очракта йортта тынычлыкка ирешергә мөмкин. Әгәр мөнәсәбәтләр шәригать кушканча булмаса, никах кына да коткара алмый. Демәк, никах та ул инде ниндидер бер формальность булып кына кала. Мөхтәрәм кардәшләр, балалар белән мөнәсәбәттә кирәк, дөрес булырга тиеш. Әгәр балаларыңа дөрес тәрбия бирмәсәң, бисмилла, шәһадәт сүзләрен, ла илаха иллаллаһны өйрәтмәсәң, шулай ук балаларыңны, мәсәлән, кыз белән ир бала икән, икесендә аерым, кыз баланы кыз итеп, ир баланы ир итеп тәрбияләмәсәң, кичкенә чактан аларның урыннарын аермасаң, әти-әни бүлмәсенә шакып керергә өйрәтмәсәң, һәм өйдә иң мөһиме әти-әнинең хуҗа икәнен аңлатмасаң, шулай ук өйдә тынычлык булмаячак. Үз балаларыңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, 7 яшьтән намазга өйрәтеп, 10 яшьтән намазга бастырмасаң, шулай ук тынычлык булмаячак. Бу балалар өйгә тәртипсезлек алып кайта башлаячак. Мөхтәрәм кардәшләр, инде менә шушы балаларны дөрес тәрбияләнгән. Ир-хатын мөнәсәбәтләре дөрес, бөтен әйбер хәләл. Монда хәзер бөтенесе дә дөрес, ләкин шул ук вакытта өйдә яшәүнең әдәбен тагын белеп кулланырга кирәк. Мәсәлән, өйгә кайтып кергән вакытта уң аяк белән атлап киреп, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтү. Чөнки әгәр бисмилла әйтмәсәң өйгә кергәндә, урамдагы шайтаннар сиңа ияреп керә диләр. Шулай ук кергәч, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип әйтү. Ягъни өйдә кеше булса, булмаса да, өйдәге затларны сәламләү. Өйдә фәрештәләр булырга мөмкин. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, өйдә намаз уку, тәһаҗҗүд намазлары, нәфил намазлары. Шулай ук шушы йортта яшәгән вакытта телевизор карыйсыңмы, китаплар укыйсыңмы, бары тик Аллаһ рөхсәт иткән һәм дә кирәкле, файдалы булган шушы эшләрне эшләү. Әгәр дә син телевизордан уятсыз кинолар, уятсыз әйберләр карап утырсаң, бу өйдә тынычлык булырмы, фәрештәләр керерме? Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бик мөһим өйдәге әдәп араларыннан берсе булган менә шушы өйдәге гыйбадәт. Гыйбадәт мөхитен булдыру. Моңа намаз, ураза алар гына керми. Бу йорт Аллаһ Тәгалә риза булган йорт булырга тиеш. Ягъни син хәтта үзеңнең киемеңгә кадәр Аллаһ Тәгалә кушканча йөрергә тырышырга тиеш. Бар тагын бер хикмәт ул да булса, хатын-кызга кагыла, өйдә чиста тоту. Инде тузаннарны сөртеп туру, савыт-сабаларны юу, һәм ашарга пешергән вакытта бисмилла белән пешерү. Иреңнең холкын үзгәртәсең килсә, балаларыңа тәрбия керсен дисәң, пешергән вакытта бисмилла белән пешер, ашаткан вакытта бисмилла итеп сал ризыкны. Хатын-кызның кулында бик зур көч. Ул шушы бисмилла дигән сүз белән, дуга белән ризык пешереп, өйдәге мөхитне, өйдәге кешеләрнең холкын үзгәртергә сәләтле. Күргәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, өйдә яшәү ул бик күп бездән тырышлык таләп итә. Кирдем дә, йокларга яттым, аудым, яшәдем дип кенә түгел. Менә шушы чиракларда, шушы тәртипләрне, әдәпләрне кулланганда, кеше өйдәге тынычлыкка ирешә ала. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.